Шул хатлы ничек дип әйтим инде, күңел шатлыгы белән киләбез. Рим апа, менә мин сезгә берничә тапкыр килгәнем бар инде. Рәхмәт. Беренче тапкыр Икенче тапкыр. Әйе, өченче тапкыр киләм. Шулаймы? Әйе. Безнең инде башлыкта килде. Бүген инде аерым бер көн. Рәхмәт. Бүген инде менә бөтен дөньяда да, Елаттылар инде иртән. телевизордан да, менә радиодан да бик матур итеп сөйләделәр инде. Рәсәй күләмендә, үзебезнең республика күләмендә дә бүген инде безнең Ленинград блокадасының тулысынча азат ителгән көне. Шулаймы? Хәзер елыйм. 73 ел, җыламалы. Бүген инде менә яшь буларак, сабый бала булсаң да, менә син шушы ачлыкны, шушы галәмәт әйберләрне күреп кайткан кеше, апа безнең иң өлкән, Мин бөтен әйберне хәтерләйм. Сөйләшмәскәнме? Сөйләшергә куркыпма. Әнә бит төшерә. Төшерсен. Мин бөтен нәрсәне хәтерләйм. Менә бүген Рим Абый апа, бик хәтерләми, мин хәтерләйм. менә бүген бөтен Россия буенча Әйе. Ленинград блокадасында катнашкан сугыш ветераннарын, кемнәр яшәгән, сабый балаларны барсын да менә шулай итеп искә алу көне безнең. Әйе. Менә бөтен үзебезнең президентыбыз, Әйе. республиканың президенты инде менә җирле шушындай хакимияткә шушындай вәкаләт бирде дип әйтик инде. Шушындай бурыч йөкләде. Ул бирмәсә дә без үзебездә инде ел саен менә шушы Ленинград блокадасының үзелгән көнен билгеләп үтәбез. Һәр Рәхмәт. ветеранга барабыз. Безнең инде Рәхмәт. менә Ленинград Менә сугышында ул катнашкан сугыш ветераннарыбыз бар. Әйе. Аннан соң инде Без блокадница. күп идек. Сез күп идегез, кызганычка каршы бүген менә Берәү генә калды. бер сугыш ветераны калды Усманов инде. бар. Ишәү Сәмирулла абый бар безнең, Сез- Усманов сездә бар генә берәү. абый Берсе авылда инде аның менә шулай ишәү инде. И безнең Хәбибулла абый, Әйе, өченчесе. Хәбибулла генераллар әйе. нәрсәде. Нияз Хәбибулловичның әтисе инде ул. Безнең Әйе. Азнакайда эшләгән бик күп еллар дәвамында. Әйе, Менә шушы беләм. 3 сугыш ветераныбыз бар бүген көндә. Аларга да барабыз бүген көндә. Рәхмәт. И менә шушы Ленинград блокадасында Ленинградта яшәгән шушы сабый балаларга да барабыз. Менә Рәхмәт. шундыйларның берсе инде Рим апа син. Менә Менә яшь кенә без килеш. эзләдек, табылмадык. Менә бу кызыбыз тапты. Әйе. Сөйләргә ди бит бу кыз әйтә. Сөйләсәң дә булай. Менә шушы бүген инде көне буе менә шушы апаларны хөрмәтләп җибибез. Менә инде чират сезгә җитте. Менә мин Рәхмәт. инде чын күңелемнән бүген үзебезнең район җитәкчелеге исеменнән, аның җитәкчесе Марсель Зуфар исеменнән сез аны бик әйбәт беләсез, хөрмәт итәсез. Елатасыз хәзер. Аның исеменнән дә котларга дип килдем. Рәхмәт әйтергә дип килдем. Рәхмәт. Чөнки менә шушы афәтне күргән, шушы ялангачлыкны, шушы ачлыкны күргән кешеләр сез. Безнең Аннан соң балачакта булмады, яшьлектә булмады. Балачакында Юклык. әтиәнин дә күрмешче менә, әнигезен дә беләбез бит инде кайларда булганнарын. Укытучы булып җибәрелгән булган Ленинград өлкәсендә шулай бит инде. Менә шушында каршы алган сугышны Әти ятим бала була. ятим бала Аңа булар. бер кем ярдәм итми, үзе укып сыга. Әйе. Укытучы булып менә шушында Әйе. җибәрелгән була. Безнең һәр вакыт күчерәләр иде, әни әйтәдер иде. Телләр белән Бик Әни күп телләр әйтә- белгән әйе. Әни әйтәдер иде. Хатип, минем исемем Хатип түгел, Мөхәммәд Хатип мулла кушкан исемем. Карл Маркс та бөтен җиргә күчеп йөргән, аның артыннан хатыны күчкән. Безнең балаларыбыз белән, синең белән, бөтенебез семья белән күчсәк, мин риза дидер яти. Күчәләр һәр вакыт. Әйе. Күп беләдер иде. Икенчелек Казахстанда да күп булды. булган, Солженицын белән дә дусы иде Казахстанда. Әйе, менә аларның тарихларын беләбез. Бүген көндә Солженицынны да күрдек без. Үзегездә. Парадыр мине җитәкләп шуның кырыена ди, бабай ди, әни әйтә. Ну, сугыш менә шушы афәт сез бит инде 38нчы елда 38, үзегез менә 38. сугыш биткәндә сезгә менә шушы блокаданың Мин үзелгән шул чорда 6-7 яшь булган. Нурлат районы Яңа Егылайда туганмын, әни бик үләнәке. Рим апа беләбез инде барсында, кая туганыгызны да беләбез. Шуннан әни Зур апа белән Кершәйгәргә төштеләр, мин ялан аяк суга агып киттем. Әнинең тавышы бик көчле, бик матур җырлыйдыр әни, Генера. Әйе. Менә ул Татарстаннан безнең районда ничә мең баланы безнең район кабул итә. Ул вакытта Таматак районы, Азнакай районнары менә безнең мин әби тоже бу әйберләрне сөйлидер. Безнең әби үзенә 7 бала кабул иткән. Менә сугыштан Бездә соң 12 бала тордык. әйе, сез менә 12 бала Мәскәүдән торган. 2 бала